Транспорт. Транспорт безнең тормышыбызда искиткеч зур урын алып тора. Хәзерге дөньяны автобус, троллейбус, машина, трамвай, поезд, самолетларсыз күз алдына да китереп булмый. Транспорт безнең көнкүрешебезне уңайлырак итә. Аның ярдәмендә без теләсә кайсы җиргә бара, авыр йөкләрне ерак араларга илтә, биек биналар төзи. Дөньяның теләсә кайсы ноктасына сәяхәт итә алабыз. Транспорт төрләре. Кайдан хәрәкәт итүенә карап, транспорт җир өсте, җир асты, су һәм һава транспортына бүленә. Җир өсте транспортына машина, автобус, троллейбус, поезд, трамвай, мотоцикл, велосипед һәм башка җир өстеннән яисә рельслардан йөри торган транспорт берәмлекләре керә. Җир астыннан безне метро йөртә. Мул сулы елгаларда, киң диңгезләрдә су транспорты, зур кораблар, теплоходлар, катерлар йөзеп йөри. Һавада самолетлар, вертолетлар оча. Һәр транспорт нәрсә өчендер уйлап табылган. Пассажир транспорты кешеләрне төрле җирләргә илтә. Йөк транспорты авыр йөкләрне ерак араларга күчерә. Махсус транспорт төрле профессия вәкилләре тарафыннан кешеләргә ярдәм күрсәтү өчен кулланыла. Ашыгыч ярдәм күрсәтү машинасы, янгын сөндерү һәм полиция машиналары шундыйлардан. Авыл хуҗалыгы транспортына караган трактор, комбайн һәм башка машиналар уңыш җыю, җир сөрү өчен кирәк. Төзелеш транспорты ярдәмендә кешеләр зур биналар төзи, узын юллар сала. Тылсымлы тәгәрмәч. Транспорт әле уйлап табылмаган заманда кешеләр атлап яисә йөгереп җәяү генә йөри алган. Соңрак атка атланып йөрергә өйрәнгән. Ә менә авыр йөкләрне ерак араларга ничек күчерергә соң? Моның өчен кешеләр җиргә озын бүрәнәләр төзеп салганнар һәм алар өстенә авыр йөк куйганнар. Бүрәнәләрне тәгәрәткәндә йөк тә кирәкле җиргә күчерелгән. Аннары бүрәнәләрдән яссы түгәрәкләр кисеп караганнар. Беренче тәгәрмәчләр әнә шулай барлыкка килгән. Алар моннан 6000 ел элек Тигр һәм Ефрат елгалары арасындагы территориядә агачтан һәм таштан ясалган. Ике түгәрәкне үзәгеннән таяк белән тоташтырып, тәгәрәтеп караганнар. Өстенә агач платформа беркетеп куйгач, арба килеп чыккан. Арбада авыр йөкләрне ерак араларга илтеп булган. Тик арбаны хәрәкәткә китерү өчен өстәмә көч ат кирәк булган. Велосипед. Велосипедны борынгы мисырлылар, римлылар, хәтта Леонардо да Винчи ясаган дигән фикерләр дә бар. Шулай да бу транспортның рәсми авторы булып Алман профессоры Карл фон Дресс санала. Ул 1817 елда 2 көпчәкле самокат ясый. Һәм аны йөрү өчен машина дип атый. 1840 елда Шотландиялы Патрик Макмиллан исемле тимерче бу машинаны камилләштерә. Аңа педальләр һәм утыргыч өсти. Педальләр арткы тәгәрмәчне үтә, ә руль алгы тәгәрмәчне бура. Велосипедче исә 2 көпчәк арасына утыра. 19 гасырның 70 елларында Инглис Лоусон велосипедка чылбыр бүләк итә. Беренче автомобиль. Машинаны атсыз, педальләрне әйләндермичә генә хәрәкәткә китерү өчен двигатель кирәк була. 1672 елда Фердинанд Вербст Кытай императорына бүләккә кечкенә генә уенчык арба ясый. Арба пар двигатель ярдәмендә хәрәкәтләнә. Су салынган казанны күмер ягып җылыткач, су кайный башлый һәм пар бүленеп чыга. Ул пар двигательдәге поршенны хәрәкәткә китерә һәм арба кузгалып китә. Пар двигатель ярдәмендә йөри торган машина 1784 елда инглиз уйлап табучысы Джеймс Уатт тарафыннан патентлаштырыла. 1807 елда Франсуа Исаак де Рива газ белән йөри торган автомобиль, 1886 елда Карл Бенц бензин белән ягыла торган машина уйлап таба.